Әлхәмдулилләһ, вассалату вассаламу аля нәбина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Әмма бәгъд. Без бүген яңа бер хәреф ра белән танышырбыз инде. Ягъни язылышы диек, укуын инде без аны өйрәнгән идек мөгаллим сәнни дәресләрендә. Ра хәрефе зур бер өтер кебек языла. Ра. Ра. Һәм алдагы дәрестә әйткән идем бит, без дә белән зә хәрефен алган идек. Нәрсәсе белән ничек аларны бутамаска? Ә менә язылышы белән аларны бутап булмый. Мәсәлән, бу сызык безнең дәфтәрдәге шулай бит. Ра ничек яза шушы сызыкта? Бер өлеше менә сызыкның өстендә була. Ә менә зур өтере дигәне сызыкның астына төшеп китә. Менә шулай. Ра. Ра ри, ру. Ра, ри, ру. Бу шулай ук дәл, зәл хәрефе шикелле саран хәреф. Шулай бит. Аннан соң килгән бер хәрефкә ул ялгана, юмарт хәреф килә икән инде, ул аңа ялгана, әмма инде үзе ярдәм кулы сузмый. Мәсәлән, мисал итеп алыйк бүтән сүз белән. Раббикә яки Раббукә. Раббың дигән сүз шулай бит? Раббукә. Күрәбез, ра. Аннан соң килде б хәрефе. Нишләде ул? Аңа ялганмады. Ә мәсәлән, карар дигән сүз. Карар. Карар. Каф хәрефенә юмарт хәреф бит шулай бит, ул ялганды. Ни өчен? Чөнки юмарт хәреф килә икән, кулын суза икән, р хәрефе аңа ялгана. Әмма үзеннән соң бер хәрефкә дә ул ялганмый. Менә шулай итеп безнең р хәрефе языла, башында инде менә шулай языла, уртасында да, ахырында да шундый инде рәвештә языла. Менә бу була безнең зур өтер. Ничек дидек? Бер зур өтер дидек, шулай бит? Мәсәлән, сод хәрефе, сабыр. Сабыр, мәсәлән, сабыр. Менә ахырында да шулай языла, шулай бит, уртада да шулай языла диде. Һәм башында инде аерым шулай языла. Зур өтер р, Раил, Раис, мәсәлән, Рамил, сабыр. Һәм өйрәнгәне мөгаллим дә иң беренче килә. Шулай бит, рар, рир, рур дип. Ә бу булды безнең р хәрефе. Без аны күрдек, ничек ул языла, ничек д белән бутамаска, нәрсә белән дидек? Д хәрефе сызыкның өстендә, ра булса инде өтер итеп аста төшә. Субханакалла бихамдик, астагфирука ва атубу илейк.